Походтан кайтадырык та без инде мал карыйдырык, шунда су эчертәбез, төрле авыл эшләре инде. Берсендән ничектер кайттым да, онытканмын малларны карарга да, ниндидер хыял белән хыялланып кайтканмын да мәктәптән. Безнең мастерской бар, шул мастерской дип атыйдырык инде. Анда теге төрле уклаулар, ниләр, куна такталары, шуның шәйберләр ясыйбыз. Ничә сәгать шунда утырганмындыр, белмим, нәрсәдер ясадым, хәтерләмим. Әти кайтып керде. Инде төн җиткән, кыш бит бу. Әти кайтып керде, малларны карамаган, берәр эшләмәгән, әти җилтерәтеп чыгарып җибәрде, җакадан тотып. Шул хәтлек бала миңа бит инде ул вакытта мин ничектер начар эшләмим. Мин кергәнмен дә нәрсәдер үземчә майтарам. Әти инде теге үзеңнең эшләнмәгән эшеңә теге ничектер җавапсыз караганлыгы өчен мине ул бик катарлады. Ләкин ничектер минем хыялларым, мин эшләргә тиеш эш, миңа ничектер зуррак тоелган ул вакытта, ниндидер малны эчертеп, аларны ашатуга караганда. Менә шул ягы да бар, романтик кеше ул кайчагында үзенең хыялларына биреп, ниндидер үзенең эшен өстенрәк куеп, ниндидер эшкә кимсетебрәк карап, кешене үпкәләтергә дә мөмкин. Язмышыма буйсыныммы, әллә каршы көрәшимме? Шулай дип башланып китә безнең баш монолог Гамлетта. Шулайрак без аны тәрҗемә иттек. Ләкин минем тормышымда театрны сайлаган очракта, шушы театр дөньясына кирип киткәндә, мондый кискен авыр сораулар тормады. Ничек сәхнә тартырга мөмкин? Мин үзем романтик булсам да реалист кеше. Ничек кешене мин гомерем буе театрда уйнарга, туганнан бирле. Белмим инде. Танылырга? Әйе. Турасын бәреп әйтегез, безнең заманда демократик бит хәзер. Мин танылырга теләдем. Уйнадыңмы дигән сүз Гамлетка бик туры килеп бетми ул спектакльгә. Аны уйнап булмый. Анда менә ул спектакльдә безнең куелышта гомер уйнап булмый. Анда чынлап та яшәргә кирәк. Язмышыма буйсыныммы, әллә каршы көрәшимме? Менә бу сорау. Кайсысы яхшырак соң? Явыз язмыш укларына баш июме, әллә кулга корал тотып, бу җафалар диңгезенә көрәш ачып, чик куюмы? Мин ул спектакльне кайтканнан соң бер-ике көн ничектер югалып йөрим. Хәзер дә аңламыйм ни өчен икәнен. Бушыйм, куш агач кебек каласың ничектер теге лоңның тавыш чыгарлык, хәтта баштан да. Аннан соң әлбәттә яңадан хисләр чыгып беткәнгәнме кешедән шул уйнаганда. Аннан соң яңадан хисләр тула, ничектер кире кайтасың үзең яңа. Йоклау артык һични. Барлык йөрәк газапларың, тәнең дучар булган мең җафаларың, шул бер йокың белән бетте дип уйлау, көтеп алган чик түгелме? Без аны көндә әйтәбез. Мәсәлән, мин ул монологтагы сүзләрне мен көндә бер җөмләсен булса да әйтәм. Чөнки безнең тормышыбыз шундый. Без ниндидер китапта Гамлет турында куелмады әсәр. Әсәр куелды хәзерге заман турында, кеше хәле турында. Кешене Гамлет кебек теләсә кайсы кешеләр булырга мөмкин, әгәр дә аны шундый хәлгә калдырсаң. Үлү, йоклау, бәлки төш күрүдер. Шик тә шунда. Шери торган бу гәүдәдән аерылганда без нинди төш күрәчәкбез?